Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Siz en popüler videoblogger, bloggerlar arasında en popüler bir videoblogger. Etek zamanının tendensiya күзәтелә şu Tatar internetында. Tatarlıq популярлашамы, әллә киресенчә татарлык бетә барамы? Беренчедән инде менә мин сезгә 1 ел эчендә шундый статистиканы бирә алам. Чөнки мин менә 2016да татар малай буларак танылдым инде әйме. Элегрәк кешеләр ялайды татарча язарга. Нигә микән белмим, әле хәзер дә ялучылар бар әйме. Элегрәк татар хәрефен дә куймыйлар иде. Аларның ә хәрефе әй ди инде, теге а хәрефен дип алмаштыралар иде. Гомумән татарча язмыйлар иде. Татарча язсалар да рус хәрефләре белән. Хәзер тенденция үзгәрде. Хәзер блогерларда бар әйме, группаларда ачыла, Инстаграмда, ВКонтактеда әйме. Күренеп тора, тырышалар, язалар татарча хәрефләр белән, татарча ничек әйтәмсең инде. Шин күңелдән язалар инде. Теге менә пиар өчен генә түгел, менә мин татар малай, татарча язам. Менә үзләре теләк буенча инде. Элегрәк менә мин сез белән сөйләшкән идем. Элегрәк бит безнең интернет матур фотолар өчен генә иде әйме. Матур фотолар, аша анда, матур машиналар. Хәзер инде без бит күбесе авыл кешеләре әйме, авылдан килгән. Хәзер бәрәңге авылында төшерәләр рәхәтләнеп, анда пешәндә булганны да дуслар белән күл буенда ял иткәнне дә рәхәтләнеп төшерәләр, куялар, оялмыйча татарча сөйләшеп эфирда. Шуңа күрә тенденция минемчә бик зур, интернетта бик зур. Хәзер инде менә санап та китеп була, менә төрле блогерлар, менә Лейсән бар әлмәттән, Идрис дигән малай бар, Искәндәр дигән малай бар, Булат Браво дигән малай бар, Кызык-мызык дигән сәхифә бар, алар бөтенесе бергә санасаң, анда 300-дән артык менә шундый подписчиклары бергә санасаң инде. Шуңа күрә элегрәк юк ул, хәзер без бик күп, интернетта үсеш бик зур. Бик зур. Сез моны нәрсә белән аңлата аласыз? Моны нәрсә белән аңлата алабыз? Кызык сорау, нәрсә белән аңлатып булам моны? Беренче менә бу уялу бетү нәрсә белән бәйле? Нәрсә белән бәйле безнең бу уялу? Бәлки беләсезме? Мин бит менә элегрәк тә инде артистлар безнең язалар иде әйме. Без инде алардан менә шул теге аларга карап теге үстек инде әйме, җырчыларга карап. Монда инде менә шул мин үсеп гади кеше, менә минем уйламыйча шулай инде. Менә мин гади кешедән үсеп менә шулаймы? Кеше дә аңлый ала, татар телен яратып уялмыйча шулай гади халыктан менә үсеп була. Шуңа күрә ул менә Инстаграм ул площадка кебек инде. Кеше шуңа күрә таныласы килә, беләсе, үзен белдерәсе килә, менә минем дә бар икән дип, төрле 20 төрле әйберләр төшерәләр, язалар. Менә кешенең инде, ничек дип әйтәмсең, теге ишекләр ачылды инде. Менә мин таныла алам дип. Миңа җырларга да кирәк түгел, биргә түгел. Менә мин шулай интернет аша рәхәтләнеп, татар теле белән сөйләшеп, ялмыйча таныла алам дип, менә шулайдыр дип уйлыйм мин. Әле мондый сорау биргәннәр юк, менә кызык сорау. Ник бәйле микән дип. Димәк, менә шундый менә минем фикер. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу нәрсә бирә, бу интернеттагы менә бу блогерларның үсеше ул татар теленә нәрсә бирә? Татар теленә нәрсә бирә? Беренчедән инде менә минем сәхифәне алсагыз әйме, минем сәхифәдә Татарстан гына түгел, бөтен дөнья татарлары әйме, күп кешеләр бар, татар телен белми торган. Шунда кармасаң алар язылганнар, алар тыңлыйлар, синең сөйләшүең матур дип, алар үзләренең татар булуыннан теге элемтәләрен югалтасы килми инде. Алар белмәсәләр дә, сөйләшмәсәләр дә, алар бар бернәрсәдер карыйлар, теге без бар татар, белмәсәк тә бар карыйбыз, тырышабыз дип язып китәләр миңа, салям, как дела дип, менә шулай теге барбер татарча сүзләрен кыстыралар инде. Менә я там вот не понимаю, что ты говоришь, но мне очень приятно, что ты вообще что-то есть, существуешь, татарский блогер, очень приятно. Вот там типа когда-нибудь я обязательно буду учить язык. Демәк инде алар бөтенләй инде теге руслашмый инде, руслашсалар да барбер тамырларын онытмый инде. Теге менә без ДТМда булдык әйме, татар яшьләр көннәрендә. 30 төбәктән яшьләр булды, бик кызык булды әйме.
көбісінің исемдері матур, Чингис, татар Астрахань, Чингис исемдері, Рүстем, бір Максим деген малай, Максум, жоқ, мені Максим демекс, Максум да, малай бүтінісі тарихыны біле, бүтінісі бей, бүтінісі сөйлешеді, бик матур сөйлешмелер, тырышалар, жырларын жырлайлар, бізде бит, мене нешік бізде, темадан кетемейді. Олар түрлі төбектен болса да, олар менімше даже көбірек бізден де білелер. Мында түп Татарстан бетінен, олар нешіктер оларны шулай тәрбиелейлер, тарихны ұнытмасқа, культурны ұнытмасқа, бейірге, жырларға. Мен енді өзім блок алып барсам, бейуін гіне, ғадиғына беймеймін, жырлауын да жырламайым, тарихын да яратамын ансы ярар. Но Иракта тұрушы татарларыбыз да, олар нешіктер шундай бірдемде үселер енді, нешіктер бірдемлікте. Темадан кеттім. Сұрауғыз нендей әлі? Біздің бар бұл сұрау. Нәрсе берейінді. Шуны айтмекші болам. Интернет, ол бар бір біз бейтін 50-70% ешілер интернетта қазір, Шоңа көрі, ол әзірек бір мен еткенім сізге, томшыдан күл желап, әзірек білегегіне томшы шул интернет, там білу, нәрсе берейінді ол. Татар тілін ұнытмау, өзінің тамырларыңы ұнытмау, бірлештіру, бір-біріміздің шынки, әйтем бет екінші сәхифа ұшты мен ешілерге, олар тырышалар, оларға площадка кебі ол, шында ол танылып кетсінер, біздің татар тілін білсінер, қазір мен сізге бір мисал кетірім, мен енді гіл, әйбір дейлер, бір рус сөз айтсам, неге русша сөйлешесің дейлер, блогта, мен бетім русша да білем, мен русша сөйлеше алмайым. Сен бет өзіңнің татар блогер дейдің, мен татар блогері болып деп, мен русша сөйлешеге айтмайгізін русша сөйлешме деп. Біздің бетінде, біздің турында кішіншік білсін, татарлар турында білсін. Біз русша оларға өзіміз турында сөйлесек, шылай бетінде. Шоңа көрі түрлі блогерлар, дұрыс ішілер, болады бұрава, ол татарларына түшірді, блогерлар, вайнарыны, қазір енді русша түшірі, біз татарлар турында білсінлер. Башқа иллерде. Біз бейтін татаршағына сөйлешсек, біз өзіміздің өз қазанымызда қойнайбыз. Өз қазанымызда қойнайбыз. Енді біз русшада сөйлешсек, матур етіп, біз енді өзіміздің кім екені башқа кішілерде білдіреміз енді. Мен етмекші болам енді, ябыларға керек түгіл енді. Менің әзірек, мен апырсыл қапқанға әлектім, гіл татарша сөйлешкеш, мені кіші көре, бір русша айтайым екен, сен русшада сөйлеше білесің мұны дейм, білемін Ресейде өскен мала бейтім, я и по-русски говорю без акцента. Шоңа көре, кіші шоққата, мен әзірек заложник болдым. Шоңа көре енді, татар тіліне түгіл, башқа тілерінде үйренерге деп енді, шоң айтмекші болам. Инглиз тілінде, рус тілінде. Бұл әйбір интернетта еш көзетілі, бірек сіз еткен әйбір енді бұл айырыша Фейсбукта, мәселен, татар кішісі русша yazып қойған постына, аңа тәнқитлей баршылар. Нешеп сен өзіңнен башламадың, нешеп сен татарша yazмайсың. Бұл дұрыс әйбір, неше білесіз мәрек. Кіші өзінің фикірін русша yazайкен. Татар тілі проблемалары хақында русша фикір алушыға нешеп қарайсыз? Қазір мен сізге айтам, ең бірінші мені Бұлғар радиосына шақырдылар интервьюға. Мен ілігірек өзім татарша бек әшәкі сөйлешәдірейм. Нашар сөйлешәйім, сіз бірінші интервьюларını қарасағыз, мен онда ық-мық рус сөздерін қыстырып, мені малай ашадылар интернетта. Көрмейген ол, комментарийда көрмей, ол көбірек меңа язалар, директқа язалар, сообщениялар, мені исім қоштың татар малай, сен бет вообще татарша сөйлеше білмейсің. Нешік сен шулай ялмышы өзіңні татар малай деп исім қоштың дейлер. Мен айтам, мен бет үйренем, мен тырышам, шының үшін мені тәнқитлері керек түгіл. Енді аңламағаш, менің қазір иммунитет деп айтым мен аны. Кіші тәнқитләсе де, мен аны ярар бек зор рахмет айтам да, дұрыс язмасам, қазір енді менің әнейім түзеті сөздеріні, апаларым қарайымды, хаталар болмасыңа. Мен оларға бек әйбет қарайым. Чөнки мен өзімді, мәселен, мен қай бір сөздеріні бөлмеймін, әдебиет тілін бек мен сөйлешімін, матур, мен ғадигана сөйлешемеймін. Міне, шул татар яшілер күнеріндейін, шуны мисалға кетірем енді. Әлігірек, мен тоже тәнқитлейдім. Неше бұл сөйлеше білмей, неше бұл шулай тәмсіз сөйлеше тегі. Понимаешь, тырышат сөйлешеген. Мен әлігірек мен шулайды. Матур сөйлешсін, сөйлешмәсі. А қазір менің фикір өзгерді.
Хәзер чөнки мин күп кешеләр белән аралашам, төрле илләрдә кешеләр белән аралашам, алар тырышалар, алар сөйләшә белмәүгә тәнкыйтьләргә кирәк түгел. Инде ул русча язса, без бит менә теге минем шундый сорау бирделәр, нинди уйда син уйлыйсың? Мин әйтәм, татар малай бит, татарча. Аннан соң әйтәм, татарча булса инде мәтәм, ача матур дип сөйләшерсең, син гел постоянно. Ә бит баштарак минем русча иде, димәк мин русча уйлыйм, тәрҗемә итәм дә и сөйләшәм. Хәзер мин 50/50 дип уйлыйм. То есть 50/50. Яртысын татарча, яртысын русча. Чөнки кайбер чакта менә сизәсез, теге задержка була. Мин уйлыйм, тәрҗемә итәм дә и әйтәм. Шуңа күрә андый кешеләргә вообще берәй әйтергә кирәк түгел. Яза икән русча, язсын. Ну инде татарча сөйләшсен. Ну мин аңа әйбәт карыйм, теге. Инде бөтенләй татарча белмичә язса инде. Юк, инде әзрәк белергә кирәк. А була инде минемчә нормально. Нормально. Татарча, русчасы нормально. Менә сез татар матбугатын укыйсыз. Әйе. Менә нәрсә җитми татар матбугатында? Нәрсә җитми? Менә хәзер уже рәсем рус сүзләре. Менә хәзер элегрәк бик укымый идем, әйме. Менә әйтеп китәм, минем өйдә телевизор юк, мин телевизор карамыйм, гомумән телевизор карамыйм, минем тугы зомба ящик, әйме. Укыганны да миңа ашый торганны гына укыйм. Кызык журналлар укыйм, мин әйме, менә теге ялкыннарны укыйм, чөнки алар кызык, алар бик политизированный түгел. Мин политиканы яратмыйм. Шуңа күрә алардан менә беләсең кызык туры килә. Мин берәр кызык бер табам, кешегә җиткерәм. Миңа журналистлар яза. Менә бездә ул темага язган, кара күп безнең матур фотографиялар. Мин аларның теге матур мин бит гади гына язам. Менә булдым, теге аларның текстларын алып, монда куям, менә источнигы шунда кирип карагыз, кызык дип. Шуңа күрә миңа да инде улай бер кызык булгач, димәк алар да теге русчасын әйтәм, на волне. То есть они на волне, они в тренде, они интересны для людей пишут. Менә мин шулай дип уйлыйм. Мин дә аны язгач, кызык дип санагач, кешеләргә сөйлисе килгәч, бул инде уже чыккан килеш булган, чыккач, димәк ул, молодцы. То есть алар в тренде. Менә күп алай булды ул. Менә мин нәрсәләр уйлап чыгарам теге. О, монда, мәсәлән, Леногорский районда анда атлар бар. Ага, монда уже яңалык чыккан икән. Бер атна элек менә шунда чабышлар булган. Все уже миңа кешеләр яза, менә ул темага язган икән каранчык дип. Мин уже монда күчерәм үземә. То есть шуңа күрә элекене белмим инде, но менә шундый публицистик журналларда бик еш күрәм, менә шундый теге в тренде. Алар чынлап та кызык, миңа кызык. Миңа 31 яшь, миңа кызык. Карага. Татар матбугатында менә мин шуны сораганым, нәрсә ошап бетми дип әйтәм. Ошап бетми. Нәрсә җитми? Менә шуңа әйтәм бит, ошап бетмәгән укымыйм мин. Шуңа күрә мин ошап бетми. Мәсәлән, рус матбугатында чыгарганда Кызганычка каршы менә бу сорауга мин әйтә алмыйм. Мин әйтәм бит, мин шундый кеше менә нәрсә күрәсе килә, шуны күрәм мин. Инде мин позитив, үзем позитив яктан булгач, гел позитивны эзләргә тырышам. Шуңа күрә бер нәрсә ошамаган булса да, мин аны шул теге күрмичә генә китәм дә, шуңа күрә әйтә алмыйм сезгә. Ну, хәзерге вакытта мин укыган матбугатлар тулысынча миңа ошый. Менә пессимистик фикерләр әйтелә бит инде. Шундый фикерләр әйтелә, татар китабын укучы калмаячак, татар матбугатын укучы калмаячак. Менә сезнең сүзләрдән чыгып караганда калачак. Калачак. Беләсезме ни өчен калачак? Чөнки барысы да үзебездән тора. Менә мин хәзер әйтәм, 1-нче 9-нчы класска кадәр мин татар телендә укыдым, татар классында укыдым. 11-нче классны татар теле булды, яки ул беләсезме ничек үтте безнең. Кирип утырабыз, ярар, тынычлап утырагыз, мин үз эшемне эшлим. Сез без инде әле ярыйна телефоннар булмады, актарынып утырырга. Без инде нәрсә эшләгәннектер білмим, 2 ел менә шулай берәр эшләмәдек. Институтны татар теле булмады инде. Эшләгәндә татарча коллектив булса да барбер русча сөйләштек. Менә мин әйтәм бит, менә шул былтырдан гына башлап, менә шулай уже үземә цель безнеңче була татарчасы. Максат табып, менә сөйләшергә. Дуслар да миңа әйтә, син хәгел татарча сөйләшәсең, что ли? Менә теге авыл егетләре килә. Ты что, сейчас рядом всегда будешь по-татарски разговаривать? Мен әйтәм, аңлыйсыз икән, мен әйтәм, мин татарча сөйләшәм. Аңламасагыз, русча сөйләшәм. Шуңа күрә интернетта
бітмейшегін татар тілеймі. Менің фикірімше барыста өзі бізден тұра, әтенелерден тұра. Міне бұл яларда абайым келді, малай білен әймі. Малай сөйлештірем, сөйлешмейм. Мәтем, бұл ненде ұрыс малай байымы. Татар китабы бүле кеттім. Малайға мәтем, ұқытығыз, мәтем, текшірем. Шоңа көрі өзі бізден тұра, өзі біздің, поле зрения, өзі біздің көз алдына міне нәрсе көресіз, шоны бүтінісін сөйлештіріп бола. Кибетке кірем, алқасы татар шындай орнамент білен. Все, мен анын біле татарша сөйлешем уже. Ол әшәке білсе де бар бір рахмет деп тырышайын сөйлешерге мен білем. Мен бүтінісін сөйлештерге тырышам. Ол бет бір-бірде әшәке түгіл. Сөйлештіреш. Мен мұнда барам автобус білен, тоже көрініп тұрайын башта руша сөйлешіп кетем. Акцент татарша. Все, бик зор рахмет. Все, уже мен татарша, уже сөйлешуін татарша бітірдім. Шоңа көре, шол сөйлештіруден де файдалы бит ол, шол кішін сөйлештіргешті. Шоңа көре өзігізден тұра, өзігізден ұтлар келерге тегіш, қар бірі бізден. Mesela etkeniğizde sizden liderteki bütün işler bilen kişiler çığa, özleri nersedir işler dediler. Mine, hazır bir misal, mine bizim şol indi aytırga mana yo'qmi şol mayanmı turunda neymi? Men özüm birinchi образованием юридическое образование, мен следователь болмақшы едім. Шоңа көре бірер тема болса, мен оны тщательно, кропотливо ақтарамастан іздей башлаймын. Сразу кішілер все репост ясай башладылар, все мәйтем, мен мұның тарихын білем әлі, нешік келген болай келген, қари мұның видеолары 2012-де түшкен, бүтінісі как сброс қана болды олай мен интернетқа. Бар едіңі проблема, іліктен бар едіңі проблема. Қазір просто халыққа ғана шығарылды енді ол. И малай менен таңқетілер, не қоймейсің ол постты, не өзіңе қоймейсің дейм. Мәйтем, мұның тарихын оқыдым, мәйтем, бұл енді іліктен келген әйбір, мәйтем, петиция турында ссылканы қойдым, сторисқа, анда 11 000 кіші кірем, мәйтем, керейкен тағы қоям, ну өзімнің бетіме қоймайм, не қоймейсің? Все, бұл yazды бетіне, өзіне кірем. Қоймайтам, достым, нешап сен өзің қоймадың өзіңе? Ну бет, сенің подписчикларың көп дей. Мәйтам, бүтін кіші кетем, тамшыдан көл жиыла. Мәне айтам, сен қойдың, сенен екінші кіші көрді, екінші кіші, үшті кіші көрді. Мәне шылам айтам, тараласыз. Неге сен өзіңнен башламайсың? Все, шундан соң бір сөз айтмайлар. И жоғын тігі, сұрамайлар да просто юғалалар. Шуңа көрі өзіңізден башлаға керек, өзіңізден. Бүтін кіші шыл айтам. Мәне, әгер де біз Татарстанның һәм шиттегілерін шағыштырып қаласақ, шитте Татарстанның шитте татар тілі ол оқытылмайды битінде мектептерде, онда татар тілін білелер misiniz? Мәне қарағыз. Мен битінде өзім ғадим олай болғаш үйреп болмай. Мен көптен түгіл мақсус Сабантойға бардым, урта әлезенге еймі, малай шаққаттым. Менен сұрылар, нешкісізге мәне бізде деймі? Олар мешерше сөйлешен, малай бүтін кіші татарша сөйлеші, бүтін кіші еймі? Сабантойда бүтін кіші, мен Татарстан кетмеген көбек, мен Шиста Иранында жүрген көбек, бүтін Шиста сөйлешелер еймі? Әзірек, менің әлі дусларым мешерлер еймі? Шоңа көре менің құлақым да кесмей ол, олар бет чече деп сөйлешедіге. Шоңа көре, олардың мектеплері бардаринан татарша еймі? Әлезен классик мисал туғай. Сіз енді, Яра, әлезенні әйтәс келген енді бар бір көңілі болғаш. Шул алай болғаш татар яшылар күнлерінде, татарлар келді бет енді. Әйтәм бет, алар сөйлешмәсәләр дә шиғырны, сәңғәтні бар бір татарша жырлайлар, шиғыр сөйлейлер. Бұлай сөйлешу яғынан русша сөйлешелер. Шуңда қарамастан енді мен даже менә шул ДТМнан соң пост қойдым. На каком бы ты языке не разговаривал, как бы гордись, что ты татарин деп проще яздым енді. То есть, мына шундай фикерде бар. Нендей тілде сөйлешмәсәң дә, өзің татар болып хис етсәң, ол да ғұрурлық деп ойлаймын мен. То есть, мында былай да, татар тілінде білерге керек. Но шоңа да қарамастан да ғұрурлансаң, өзің татар болып, ол да зор бәхет деп ойлаймын. Енді ол шул түрлі төбәкләрдә тұрушы татарларға бағышланған шундай девиздар енді ол міне. Аларның Кимистәс келмәді, аларның да тырышлығын көрем. Шуңа көрә, шундай сүзләр әйтелде. Хәзер шундай күзәтелә бит инде, шундай дискуссия бара, менә безнең соңгы арада шундай бик популяр китаплар чыкты татар кешеләре, Шамил Диятуллин, Узаров, Яхимов яздылар.
рус тілінде китаплар һәм шундай дискуссия башланды. Була рус тілінде язган татар язучысы, ул рус язучысы, татар язучысы. Менә минем фикерем, хәзер мин сезгә опять шундый мисал белән китерәм. Минем иң беренче сәхифәне алып барганда мин татар теле дәресләре алып бардым, әйме? Татар теле дәресләре алып бардым да, әйтәм, менә мин машинада барам, бүген безнең бер сүз өйрәнәбез, бөке дигән сүзне. Әйтәм, бөке, пробка, все өйрәттем мин моны. 10 дәрес шулай алып бардым, и миңа бер кеше әйтә, син моны кемгә өйрәтәсең ди. Әйтәм, татарларга өйрәтәм. Татарны белми, татар телен белми торган кешеләргә. Ник син моны татарча әйтәсең ди? Алар сине барыбер аңламый бит. Димәк, миңа русча сөйләргә кирәк иде. Татар сүзен аңлатып. Шулай була бит инде. Вот я еду в машине, сегодня будем учить татарское слово пробка, бөке. Шуннан соң татар теле дәресләре бетте. Шуңа күрә мин кызганычка каршы ул китапларны укымадым. Бәлки ул китапларда без битне безнең 90% татарлар, 95% русчаны да белә бит, нәме? Ул инде әзрәк теге русларга да белдертәсе килгәннәрдер теге ул фикерләрен. Безгә генә түгел. Шуңа күрә мин аңа бер дә тәнкыйть юк. Алар минемчә алар теге татарча писатель була инде. Поэт, шагыйрь, язучы, әйе. Шуңа күрә мин шулай булыйм. Татар телен популярлаштыру өчен дәүләт, мәсәлән, интернетта популярлаштыру өчен дәүләт нәрсә дә булса эшләргә тиешме һәм эшли аламы? Эшләргә тиеш. Менә бер гел мисал инде минем, мисал белән генә, әйме? Бер иптәш малай җибәрде миңа ссылка, менә конкурс бара, лучше татарскоязычные СМИ в интернете и былай СМИ инде, әйме, и не в интернете. Давай тырышып кара, бәлки син үзең теге татар малайың белән берәр грант җиңерсең ди. Ну, әйтәм, 300 мең, анда бүлешсәләр, 50 мең була инде. Все, мин яза башладым үзем турында. Былай эшлим, тегеләй, былай. И монда инде пункт килде. Шул мин 50 меңгә миңа акча нигә дип индеме? Миңа акча нигә инде әйтәм, теге миңа акча кирәк түгел. Мин белмим ул пунктны ничек тутырырга, теге расходы. Теге как вот я добьюсь результата и расходы. Миңа акча кирәк түгел, бу пунктны тутырырга микән соң, тутырмаска микән. Минем төп максат иде ул грантны җиңәргә. Менә государство белсен минем бар икәнемне. Бәлки беләдер, но уже менә шундый теге официальный яктан дип әйтим соң инде. Шуннан соң сорауга җавап. Шуннан соң киттем, актарынам ул битне грант популяризация татарского языка в интернете СМИ. Былтыр кем җиңде 2016-да, 2015-тә кем җиңде, 2014-тә кем җиңде, акча бит таратылды. Монсын белмим, монда 2 сайт белмим, монсын да белмим. Күп сайтлар мен берсен дә ишеткән юк. Мин бит интернетта, мин бөтенесен белергә тиеш дип уйлыйм. Белмәсәм дә бары ишетеләчәк ул миңа. Алар җиңде малай, эшләгән эшләре юк. Кая китте ул акча? Шуңа күрә эшләнеләдер, но инде акча гына шулай ничек әйтсәм, гел аны бер грант белән генә булышмасыннар, гел менә инде толковый теге стартап булгач, аңа бөтенләй ярдәм итсеннәр инде. Интернет бит ул безнең ул оружие ничек була безнең татарча? Корал. Ул бит безнең корал, хәзер бит средства массовой информации, ул бит вообще көч. Менә безнең менә хәзер инде менә шул тел турында сөйләп шулагач, элегрәк инде бөтен җиргә чакыралар иде, әйме, уй фикерләрен ничек әйтер. Мин теге бик политизированный булмаш, шуңа күрә минем уй фикерләрем дә менә мондый теге гади гына, позитивный гына, мин аны әйтә алмыйм. Но менә безнең дәүләткә эшләргә кирәк төрле именно интернет проектлар, теге язу гына булмасын ул, менә грант өләштек, менә все нормально дип. Аның тотып карарга кирәк, файдасы кирәк, чтобы видно было, сизали. Былай эшләделәр инде. Алар бит кемдер җиңгән бит инде. Мәсәлән, менә СМИ җиңгән, но мин бөтенесен әйтмим, теге просто әйтәм бит, мин аны белергә тиеш инде. Интернетта булгач, кемнәр җиңде, алар теге. Просто мин аны ишеткән юк. Теге сайт такой-то выиграл популяризацию татарского языка, сайт такой-то, мин аны ишеткән дә юк, белгән дә юк. Как он выиграл, если даже я, человек, который в интернете не знает об этом, дип әйтмәкче булам мин. Эшләнеләдер, эшләнергә тиеш. Хәзер ул темага бөтенләй безнең президенттан үрнәк аларга тиешләр. Мин иң беренче сәхифәне ачканда, мин дә 2013-тә ачтым, ул майда ачты. Мин иптәш малайдан сорыйм, әйтәм, бу әйтәм, нинди сайт бу ваше Инстаграм? Ул без егетләрнеке түгел ди. Әйтәм, безнең президент ачкан, әйтәм, Инстаграмда. Шуннан соң мин ачтым. Ну, 2 ел былай гына алып барды, мин 3 ел теге, бер уйламыйча, аннан соң инде уже китте минем шул теге, уже максат белән инде. Шуңа күрә үрнәк алсыннар, эшләсеннәр. Безнең менә
Куркалар бүтүнсү ашыклыктан. Ул бит менә син ашык булгач бүтүнсү сораулар бирә, теге жалобалар белән икешәр куркалар. Все, алар югалалар. Менә безнең кемнәр инде политикларның та бар аккаунтлары. Ну, бар инде министр спортының эме төрле менә. Ну, күбесенең юк, күбесе курка. Ул бит тоже открытость, тоже очень сложно. Масса влияний, комментарий. В общем, Нәрсәсе куркыныч дип уйлыйсың? Менә үзегезгә нәрсәсе авыр булды, кыен булды? менә карагыз, бүтүнсү синен сорый бит, сорыймы? Теге, я вот гел уйлыйм, звездная болезнь как появляется? Менчик килеп чыга ул теге йолдызлык шире белән. Популяр кешеләрдән гел бездән нәрсәдер сорыйлар. Моны эшләле, тегеләй булай итәле, тегеләй беләй, булай тегеләй. Ә мин гомумән бер кешедән бер сорарга яратмыйм. Үзем сорамагач, кеше начинает менә моны куялы ди минекен, мәтәм бу мәтәм миңа ашамый. Юк, син просто аңлап бетермисең, син моны куярга тиеш. Миңа дип шулай язалар, әйме. Бу бит менә шундый кеше. Мәтәм мин инде мәтәм куя алмыйм үземә ашамагач. Ну син әле менә искә төшерсең минем әйткән сүзләремне. И уйларсың, менә син аны зря куймадың. Менә шундый кешеләр 100 кеше көнгә яза, әйме. И бүтүнесе берсен куйдың. Все, бу сиңа рәхмәт ди. 100 кешене куймадым, 100 кешегә син начар. Шуңа күрә мин берсенекен дә куймыйм, теге сорасалар, үземә ашый икән куям, ашамый икән куймыйм. Шуңа күрә без менә тагы темадан киттек инде. Тема безнең инде әле. Теге ни куркалар, әйме. Куркалар миңа җиңел, әйме, миңа җиңел, мин бер эштә эшләп, теге мин эшлим инде, но честно әйтәм, я делаю то, что мне нравится. Я не делаю то, что меня заставляют. Из-за этого незачем меня как там, что-то там обзывать. Ты это там, это что-то недостроено, ты тут не дописал. Политик кешеләр бит аларның эшләрен күрсәтәләр алар үзләрендә инде. Шуңа күрә алар шуны куркалар дип уйлыйм инде теге. То, что аларны будет критиковать, тут не доделали, тут тегесе монсы. Миңа инде нәрсәкәй, монда хата җибәрдең. Теге миңа мондый гына тәнкыйть. Теге связано с ошибками и то, что вот я не ставлю, то, что они просят, заставляют. Ничек уйлыйсың, менә синең сайтына карап, кемдә булса татар телен өйрәнә башладымы? Минем уйламымча, бик үк өйрәнә башламаса да, теге бер, все, мин киттем өйрәнергә дип. Ну, үзенең инде берәр шундый фикерләрен, менә русчасын әйтәсе килә инде. То есть, да, то есть мысли, он все равно свои изменил мысли и уже мыслит по-другому. То есть уже мин бит инде гади халык тормышын күрсәтәм. Юлаңны ул шунда икән. И уже менә гади кешедән татар телен, менә мин теге мин яратам татар телен бар. Мин татарча сөйләшәм бар бит, әйме. Миңа әйттеләр, мин гомумән теге бик теге оста сүзле түгел, гади сөйләшәм генә бит, әйме. Сүз әйтерсең инде халык малай җыелган, әйме, нәрсә дип әйтим мин аларга? Мин ялам. Язарга яра җиңел бит. Мине кем танытты? Туган телебез танытты. Шуңа күрә мин туган телем зур әйбер бирде миңа. Мин туган тел булмаса мин танылмас идем шулай. Туган тел миңа булышты. Күрәсезме, туган тел нинди бай. Ул кешене, гади кешене танытты интернетта. Шуңа күрә башкалар да шуны күреп үз фикерләрен үзгәрткәннәрдер дип уйлыйм. Менә шулай. Күбрәк менә миңа төрле төбәкләрдән язалар инде. Үзебезнекеләр язмаса да, төрле төбәкләрдән менә сезне карап, даже сезгә язылубыз да уже считается круто, типа то, что на тебя подписано, уже круто. То есть то, что ты существуешь, татарский блогер. Вот. Менә шундый. Менә сез теге татар телен башта ул дәрәҗәдә яхшы белмәгән кеше буларак әйтсәгез иде, менә татар теленең өстенлеге нәрсәдә? Бүтән кеше бит менә теге. Мин авылда бүтән җәйләрне авылда үткәрдем, әйме. Кызлар белән йөрибез бит, әйме, авылда. Менә рус кызы белән йөргәндә нәрсә дип әйтәсең аңа? Ну там милая, красивая, әйме. Безнең бит татар телебез нинди бай. Матурым, гөлкәем, шибәркәем, төрле үз теге туйгыларың әйтә аласың, матур итеп теге сүрәтли аласың. Аннан соң безнең җырлар, мин гел әйтәм инде. Уси-муси, трали-вали, там упала шляпа, безнекеләр мәгънәсез җырлар юк. Мәхәббәт турында, әти-әни турында, табигать турында, бүтүнесе мәгънәле, бүтүнесе файдалы, бүтүнесе күңелгә керә торган җырлар. Шуңа күрә безнең туган телебез бик бай, бик без туган телебез аркылы гына безнең татарлар туган телдә генә бүтән
тойғыларын айта ала инде. То есть высказаться может только на татарском языке, прямо то, что он чувствует. Я даже по-русски говорю. То есть менә бөтен уй фикерләрен татар кешесе инде бөтен уй фикерләрен татарча гына әйтә ала дип уйлыйм инде. Но менә мин гел шул инде мисал китерәм. Шул кызлар белән йөргәндә инде минем бер-ике кыз бар иде рус. Мин әйтәсе килде инде матур сүзләрен әйтеп булмый малай аңламый. Шуңа күрә белергә кирәк, сөйләшергә кирәк. Безнең телебез бик бай. Менә бу biraz үтәнрәк темага булыр инде бәлки сездән киңәшләр сорыйлардыр инде ничек Instagramда популяр булырга сезнең фикерләрегез ничек нәрсә әйтер идегез булачак видеоблогерларга нәрсәгә игътибар итәргә кирәк кайсы телдә эшләргә кирәк. Әйе, менә карагыз, андый сораулар гел киләйме, гел язалар. Мин бөтенесе белән аралашам, бер кешегә дә җавап калдырган юк әйме? Җавапсыз. Беренчедән инде кешесеннән тора. Кешесеннән тора, мин керәм, әйтәм бит, мин следователь булмакчы бит. Кешенең куйган постларыннан уже аңлап була кешенең психологиясын. Нәрсә куя ул, нәрсә әйтә, нәрсә аңа килешә, нәрсә ул дөрес эшли. Берничә мисал. Исемнәрен әйтмим, баха бу малайга әйтәм, менә бу теманы әйтәм, син күтәрдең, үзең күрәсең бит. Кешегә ошады. Давай ул теманы актар. Все, ул теманы актара башлады, китте аның үсеше, әйме? Икенче малай, малай жүнен төшерми инде, әйме? Кыланам, әйтәм, нишләп син үзеңнең тормышың турында гына сөйләмисең? Син бит бик кызык сөйлисең, кыланмыйча да. Все, сөйли башлады, гади генә тормышы турында, все, үсеп китте ул. Монда каждый бер кеше, ул сүзне гел хата белән әйтәм, үзенчәлекле һәрбер кеше. Шуңа күрә бөтен кешегә тырышам мин әйме булышырга. Менә махсус шуның өчен элегрәк минем яраткан җырым дигән сәхифә бар иде. Хәзер мин аны үзгәрттем, Татар Суперстар дигән, ул площадка буларак бөтен күрәм бит инде, мин аны үзем беләм авыр икән, монтаж ясарга, төшерергә тырыша. Аның анда 500 генә подписчик. Все, мин аны үземә куям, анда минем 17 000 кеше карый, маңа кушыла. Бөтенесенә мин тырышам булышырга. Без артсыннар өчен, без татарлар эшсез тормый, татарлар да төшерә, безнең дә видеоблогинг бар дигән сүз. Элегрәк тә бар иде ул, әйме, Фәрхәт дигәннәр бар иде. Исәр кино дигәнмесен, фильм дигәннәр бар иде инде алар. Алар просто бетте. Но менә аны күтәрергә кирәк. Безнең дә культура үсә. Без арта калмаган, безнең дә культура үсә инде. Менә мине әйтәләр, нигә син татар малай, нигә син кидең капюшон, кепка белән гел йөрисең, шәп түбәтәй түгел, шәп матур киемисең. Әйтәм, мин 21 гасыр татар малай. Шуңа күрә һәрбер кемгә инде кемнең интернетта таныласы килә икән, әйме? Таныласы бит, дөрес әйттем. Кемнең интернетта таныласы килә, алар инде миңа рәхәтләнеп язып, сөйләшеп, мин аларга ярдәм итәм. Миңа авыр түгел ул. Менә шулай. Күбрәк инде чем могу помочь? Гел эшләп торсыннар, гел эшләсеннәр. Ул менә сразу менә булай гына булмый ул. Минем дә бит менә татар малай гына сразу килеп чыкмады бит ул. Мин уйладым, менә флешмоб җибәргәч танылып киттем әзрәк. Гел уйларга кирәк, үзең турында гына түгел, кешеләр турында уйларга кирәк. Тырышырга, эшләгән табар диләр. Мин үзем мәсәлән бик күп эштә эшләдем, бер кашан да кулны селкеп куймадым. Мин банкта да эшләдем, мин сварщикта булып эшләдем. Эшләргә кирәк. Эшләгән малда өмет бардыр, ашаган малда өмет бардыр. Эшләгән малда тоже өмет бар. Менә, шуңа күрә инде күбесенә эшләргә инде. Сразу булмый ул. Может, 1-2 елдан соң атачак ул. Эшләргә, эшеңне тотмаска. Менә күбесенә элегрәк бар иде ул, хәзер инде юк. Менә мине куй, син мине куйгач, миңа кешеләр подпишутся. Мен әйтәм, синең бу мәгънәсе икән, әйтәм, синең борт кешеләр подпишутся. Шуңа күрә контент яса, мәгънәле. Мин сиңа уже булышырмын, мин сине куермын да, сиңа кешеләр китәчәк. То есть мин монда инде персонально булышырга кирәк һәрберсенә инде. Мин ачык кеше, шуңа күрә минем үземнең безнең видеоблогингны интернетта татар телен үстерәсе килә. Чөнки менә мин сезгә әйткәнем, Рустам Нургалевич Миннеханов белән күрештек. Синнән башка тагы кемнәр бар ди ул миңа. Уйлый башладым да әйтәм, Булат Бравын әйттем дә мин, кызык-мызыкны әйттем, башкалар юк. Шуннан соң үземә максат куйдым. Без генә түгел, башкалар да икенче күрешүдә инде мин аларга булай бүтән бармакларны санап әйттем, бу блогер бар, бу блогер дип, менә шулай дип уже мактансам да була инде. Без уже күп дип, мин үзем генә түгел, мин юл ачкан кебек түгел, уже без күп кешеләр ялмыйча сөйләшәләр, алар ашалар. Менә шундый.
хәлләр. Менә бу видеолар төшерүсен бит күп вакытны аладыр. Әйе. Акчаны аладыр. Менә бу үз-үзен аклыймы сез? Менә карагыз, бу күбрәк акча түгел, бу күбрәк вакыт, әйме? Вакыт ала. Элегрәк 1 минутлык роликны ясар, şimdi 2 сәгать вакыт үтәдер. Хәзер инде мин устары биттем. Нәрсә кирәк? Менә операторлар белә. Ага, мин уже башта сценарий бар минем. Ага, менә бу кадр кирәк, менә бу кадр кирәк, бу монда төшерәм, моны төшерәм. Всё, мин 1-2 төшерәм дә, уже шуннан ясыйм. Уже устары биткәч. Элегрәк авыр иде. Күбрәк акча китәдер төрле бәйгеләргә, төрле конкурсларга. Мин бит инде подписчиклар булай гына язылмый бит ул. Аларга әзрәк кыздырга да кирәк, теге кыздырга, можно акча өләшеп, аны теге бүлекләр өләшеп. Хәзер элегрәк куядыр им, ипотека алгач инде менә хәзер 1-2 тапкыр реклама куям мин. Шунда акчаган эшләрне либо конкурсларга битерәм, либо инде хәйриягә битерәм инде. Шуңа күрә хәзер теге аккумуляция бара инде. Взаимопомощь буларның рекламасы монда тагам. Теге менә шулай инде конкурс үткәрәм, уже менә булай. Бөтенсе группа аша аккумулируется инде. Теге хәзер проблемалар юк. Төшерү яктан да уже тормышымны 70%-ка уже Instagramга бәйле иткәч, инде кайбер җирләргә махсус барам, материал булыр өчен, төшерү өчен, кешегә күрсәтер өчен. Менә шуңа күрә. Татар интернеттан киләчәген ничек күз алдысыз менә якын арада? Киләчәге без әле беләсезме, без әле менә бөтен кеше сорый, без әле башында гына әле, безнең әле пик та юк. Менә именно татар блогингның. Без әле аптырашакбыз. Алла бирсә, безнең барсы да алда инде. Менә мине дә теге, син танылган блогер, мин танылган блогер түгел, мин просто теге башлап кына җибәрдем. Хәзер без күп итеп танылабыз. Шуңа күрә без әле беренче адымнарны ясыйбыз. Ул яктан элегрәк бар иде ул, но хәзер уже икенче поколение, 20 торган яшьләр, тырыш яшьләр, без алда инде. Мин бит менә мин бер үземгә, миңа 31 яшь, башкаларга уже, которые менә кемнәр башлар, 20 яшь, 19 яшь, 17 яшь, 16 яшь, шундыйлар бар. Блогерлар, димәк, безнең барысы да алда әле, без әле атлыйбыз гына әле. Шуңа күрә киләчәге әле без үзебезне күрсәтәчәкбез. Берәр фестивальләр дә ясыйбыз әле, Алла бирсә. Артистлар кебек танылабыз. Менә мәктәпләрдә татар телен укытуга килгән, шуңа булса, мәктәпләрдә татар телен укытуга килгәндә, ничек уйлыйсыз, менә мәҗбүри дигән фикер бар, мәҗбүри булмаска тиеш дигән фикер бар. Шулай татарлар да әйтәләр, мәҗбүри булмаса ул менә кеше үзе сайлап укыр иде, теге нәкъ менә аның теге мәҗбүри булу кешеләргә гайрәт ничегрәк. Менә фикерегез ничек, үзегез мәктәптә укыган кеше булар? Укыту мәҗбүри. Менә мин үземнең фикерне әйтәм, бәлки ул күбесенә ошамастыр. Менә күптән түгел без әни белән ул темага сөйләштек. Әнием мине рус классына бирәсе булгандыр. Нигә улым шулай әйтәсең ди. Әйтәм, ни татарча сөйләшмим, ни русчасын сөйләшмим. Теге хаталар белән русчасын да хаталар белән сөйләшәм. Җөмләне дә дөрес төземим русча, ни татарчасын әйтәм. То есть ни по-русски, ни по-татарски в итоге. То есть неправильно пишу правописание и произношение. Әйтәм, инде рус классында булсам, әйтәм, авылда өйрәнер идем татарчасын, инде мәктәптә дөресен русчасын өйрәнер идем. Ну, хәзерге яшьләр безнең күбесе интернетта. Хәзер минем фикерләр, шул әниемнең сөйләшкәннән соң фикерләр үзгәрде. Мәҗбүри булмасын ул. Шуңа да карамастан, безнең бит менә безнең Россия президенты ничек әйтте? Гарант есть родного языка, гарант, но добровольный. Димәк, ул мәҗбүр булмасын, ул менә теге кеше теләгеннән булсын. Кем тели, шул өйрәнә. Без руслар турында әйтәбез, татарлар турындамы? Халык турында бездә кеше мәктәптә. Әйе, димәк, менә үземне дә хәзер искә аламыймы? Шул кызлар белән мисал инде. Безнең ГВ классы татарча иде мәктәптә. Бер кыз ушыйдыр, исеме белмидер, зур үскәч А классында иде улаймы? Без татар класслар, булар рус класслары. Без зур үскәч, моның белән таныштык, Алсу исемле икән. Татарча сөйләшә. Әйтәм, син нишләп рус классында булдың? Ну вот не захотела ди. Үзе аңлый, сөйләшүен сөйләшми. Димәк, монда кемнән торды? Не захотела, родители забили. Вот менә шундай Алсу, матур Алсу, татар кызы русча сөйләшми торган. Күрәсезме, инде 93 еллар инде менә 93-95 еллар. Шуннан килгән нәрсә инде ул. Бөтен сәтидән тора. Әтидән, әнидән. Минем әбием һаман русча сөйләшә белми. Здравствуйте и все. Бөтен русча белми, татарча гына сөйләшә.
ашаганда өстәлдә. Монда урыслар ашамый бүген бар, чыгып китегез, татарча сөйләшегез. Менә шундый. Mesela tatar tili нәрсә кирәк икән әйтегез, татарча шуны урысча әйтсен икән. Татар тили нәрсәгә кирәк? Во-первых, знание родного языка дало возможность мне прославиться, то есть стать известным человеком в интернете, родной язык, татарский язык, да. Я не постеснялся, я не ленился, я постоянно переводил, даже если сам изначально знал плохо татарский язык. Надо просто не забывать, что язык — это же сила. Сила. Наверное, все со мной согласятся, на своем родном языке, на каком бы ты языке ни разговаривал, он всегда милее и ближе. Ты всегда можешь высказать свои мнения, свою позицию более точнее, более красивее. К примеру, наш татарский язык, да, наши песни. Нет ни одной песни бессмысленной. То есть все пишут либо про любовь, либо про родителей, либо про природу. То есть все песни всегда со смыслом. И их слушаешь, и как целую поэму. То есть мысли по-татарски, ты, допустим, песня какая-то поет, сразу воображение совсем другое. Ты вспоминаешь там уже родителей, близких. То есть она тебя просто полностью, как сказать, перекрывает. Ты полностью, как сказать, то есть ты полностью становишься самим собой. То есть даже если, допустим, ты выезжаешь за границу Татарстана и где-то встречаешь человека, который разговаривает на татарском языке, ты уже с ним становишься, реально как там, брат или сестра. То есть родной язык, он всегда объединяет людей. Из-за этого надо знать свой язык, надо разговаривать на татарском языке. И не только на татарском, вообще на своем родном языке. Его не забывать. Все со мной согласятся вот, с последним мнением, то что если за границей своего дома, там, Татарстана, России, где ты услышал родной язык, все, это уже твой человек, ты уже просто счастлив. Вот из-за этого надо любить свой язык. Һәрбер кеше үз туган телен яратырга тиеш. Кайда гына тормаса да, кайда гына яшәсә дә име. Беренчедән инде менә мисал мин, туган тел мине танытты. Туган телне яраткач, үземне патриот булгач, ничек менә нинди дәрәҗәгә мендем инде, кеше бөтен халык белә, бөтен кеше якын итә мине, туган тел сөйләшкәнгә, туган тел белән сөйләшкәнгә. Төрле төбәкләргә китсәң дә, татар теленә түгел, үзеңнең туган телеңдә сөйләшсәң, сине кеше гел якын итә. Безнең үзеңнең туган телдә уй фикерләрне дә матур әйтеп була, матур сүзләрне дә туган телеңдә генә әйтә аласың син. Бөтен җырлар да, бөтен шигырьләр дә туган телеңдә генә ишетеп кенә син аны бөтен уй фикерләрен аңлый аласың. Шуңа күрә бөтен кеше туган телен белергә тиеш. Бик үк чип-чиста белмәсә дә, онытырга тиеш түгел, и тырышырга тиеш. Менә шулай дип уйлыйм мин. Туган телне яратыгыз, туган телегезне яратыгыз. Нинди телдә сөйләшмәсәгез дә, туган телегезне белегез дә яратыгыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.